Гадәттә бит инде менә юбилей алдыннан узган юллар барлана, башкарылган эшләр барлана дип әйтик. Менә иҗатыгызга нәтиҗә ясап, нәрсәләр әйтер идегез? Әгәр дә безнең телебез бар икән, безнең динебез бар икән, безнең кыйблабыз, Татарстаныбыз бар икән, Казаныбыз бар икән, безнең халкыбыз бар икән, бер кайчан да телебез дә бетмәячәк, безнең моңыбыз да бетмәячәк. Моннан 10 ел элек биргән интервьюларыгызның берсендә татар эстрадасы хәзер инде Европага якынлаша. Без үз йөзебезне югалта башладык дип әйткәнсез. Менә бүгенге көндә карашыгыз ничек? Сәхнә все-таки яшьләрне күбрәк матур күрсәтә бит инде ул. Яшь узган саен инде бездә теге яшьләрчә киенә башлыйбыз. Ну, бер дә каласы килми. Сез дусларда аерылсам, ялгыз башым нишләрмен? Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турдан-тур эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Ул 30 елдан артык халкыбызны үзенең матур иҗаты белән сөендерә. Аның көчле тавышы бер кемне дә битараф калдырмый. Сүзем Татарстанның халык артисты Илсур Сафин хакында. Һәм ул бездә бүген кунакта. Хәерле көн, исәнмесез Илсур әфәнде. Хәерле көн, Гөлүсә. Исәнмесез. Татарстан 24 каналын караучы милләттәшләребез, Татарстан халкыбыз. Сезне күрүебезгә без бик шат, без рәхмәт килгәнегез өчен. Мин икеләтә шат. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшырубызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66. Һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Илсур әфәнде, әңгәмәбезгә күчкәнче, әйдәгез әле башта сезнең хакта иҗатыгыз турында сюжет карап үтик. Әйдәгез. Игътибар экранга. Әйдәгез. Татарстанның халык артисты Илсур Сафин Апас районы Югары Балтай авылында дөньяга килә. Андыйлар турында бишектә шактауык җырлый башлаган диләр. Чыннан да, Илсур әфәнденең күңеленә җыр моңга мәхәббәт сабый чагыннан ук ныклап кереп урнаша. 80нче еллар башында Бәфирә Гыйззәтуллина белән Алмаз Хәмдин Апас якларына концерт куярга киләләр. Концерттан соң сәхнә артына күтәрелгән Илсур: "Вафирә апа, тавышымны тыңламассызмы? Мин нәрсәгә дә булса ярыйм микән?" дип сүз ката һәм җырлап күрсәтә. Вафирә ханым да, Алмаз әфәнде дә аның көчле тавышыннан сүзсез калалар. Консерваториягә керергә киңәш биреп китәләр. Бу киңәштән соң егет тормышын иҗат белән бәйләргә карар кыла. Консерваторияны тәмамлап, кабатланмас тавышы белән халык мәхәббәтен яулый. Илсур Сафинның баритонына сокланмый мөмкин түгел. Горур да ул, мәгърур да, күңелләрне айкап, йөрәкләрнең иң түренә үтеп керә. Ничә еллар дәвамында тамашачысы игътибарын, мәхәббәтен тоеп яшәү үзе зур бәхет. Илсур әфәндене Ходай шушы бәхетеннән айырмасын. Кем сөйли моны? Әлеге матур, ихлас теләкләргә мин дә чын күңелдән кушылам. Сюжетыбызны безнең хәбәрчебез Илиза Бикшәнтәева әзерләде. Рәхмәт аңа. Илсур әфәнде, менә тиздән сезнең гомер бәйрәмегез, юбилеегыз якынлаша. Сез аны ничек үткәрәчәксез? Менә шул хакта сөйләп үтсәгез иде. Гөлүсә, матурым, әйтергә. Әлбәттә, инде тамашачылар белән. Әйтергә дә куркам инде менә шушындай матур сюжет карап алдык инде. Аллага шөкер, Ходай тарафыннан, әткәй тарафыннан мин шушындай матур дөньяга килгәнмен икән. Ходай тарафыннан Аллага шөкер, мин 60 яшькә җитеп барамын. Мин инде рәхмәтләремне әйтәсем килә Ходаема, үземнең әткәйгә, туганнарыма, үземнең гаиләмә әйтәсем килә. Менә шулай итеп Аллага шөкер, тормыш дәвам итә, һәм анда алга барырга тырышабыз. Мондый чараларны без, Гөлүсә, бик Аллаһы буйырса инде зурлап уздырырмын дип. Истә калырлык итеп. Истә калырлык итеп инде уздырмакчы булам. Менә шуны да әйтеп китмәкче булам. Менә 60 яшькә инде без хәзер шушындый иҗат җимешләрен дигән флешка җыендыгында менә чыгардым. Әйдәгез тамашачыларыбызга күрсәтеп китәм. Монда инде 123 йыр. Монда инде классик әсәрләр, шулай ук татар халык җырлары, шулай ук ретро җырлар,
хәзерге заман җырлары. Менә мин шуны гына әйтеп китим әле, әгәр дә классик җырларны, ретро җырларны, менә миндә бит композитор исемнәрдә язылган, шагыйрь исемнәрдә язылган. Менә аларның бит инде күпләре инде бакыйлыкка күчкәннәр. Ул бит инде менә монда язып, аларның исемнәрен укып, аларның җырларын тыңлап, ул бит инде аларга дуа булып ишетелә. Җырлары яши дип әйтергә кирәк. Әйе, аларның исемнәре яши, аларның иҗат җимешләре яши, һәм дә ул да минем иҗат җимешләрем. Шулай ук, менә әле 60 еллыкка инде шушындый матур CD дискта чыгарды. Монда инде хәзерге заман җырлары, монда яңа җырларым да бар. Аллагы сынатмый яшик дигән диск. Менә шулай Гөлүсә. Гадәттә бит инде менә юбилей алдыннан узган юллар барлана, башкарылган эшләр барлана дип әйтик. Менә иҗатыгызга нәтиҗә ясап, нәрсәләр әйтер идегез? Нәтиҗә ясап, менә мин шуны әйтер идем. Монда инде тагын Ходаема рәхмәт әйтмәкче буламын. Һәр вакытта ул үзенең ярдәм кулларын сузып торды. Шулай ук мине белгән шун татар җанлы дусларга да әйтәсем килә, танышларга әйтәсем килә рәхмәтләрне. Аллаһ буйрса, шул нәтиҗә, нәрсә ул нәтиҗә инде? Мин һәр вакытта туган якка кайтырга тырышамын. Ул нинди генә бәйрәм булса да үзебезнең апас төбәгенә, син үзең дә апас төбәгендә. Якташлар. Якташлар. Якташлар дигәннән әле үзебезнең Казаныбызда якташлар иҗади оешмасы да бик көчле генә эшләп килә хәзер. Аның җитәкчесе Рәсәй Думасы депутаты Марат Нуриев. Шулай ук бик мәртәбәле анда шәхесләр, менә апаста туып үскәннәр, менә Казанда инде һәрбер кеше үзенең эшләре белән шөгыльләнә. Шуны әйтәсем килә, мин инде 15 ел, менә хәзер әле 15 ел булып бетмәгән, 2010 елдан бирле хәйрия концерты куеп киләм. Үзебезнең сугыш ветераннарына, шулай ук тыл ветераннарына, шулай ук сугыш чоры балаларына. Ул бит менә хәзер бу ел инде 12нче концертын куйдым. Үзебезнең туган якта Апас төбәгендә 5нче майда булды бу. Аллага шөкер. Зал тулы анда үзебезнең якташларыбыз булды. Шул сугыш чоры балалары, шул сугышта катнашкан ветераннар булды, тыл ветераннары булды. Ул инде бик яхшы чара булып чыкты. Аллага шөкер. Тагын инде нәрсәләр, яңа җырлар, үземнең эшемдә, шулай ук эшләрдә Аллага шөкер, вокал буенча укытам мин инде ниченче ел. Шуны да әйтеп китим инде 9 ел буе мин филармониядә эшләдем, милли кисе концерт бүлегендә. Аллага шөкер, шуннан соң мин укыту белән шөгыльләнә башладым. Үзебезнең институт культурада 14 ел укыттым. Мәртәбәле исемнәр чыгардым, Аллага шөкер. Ул исемнәрне әгәр дә санап китсәк инде, хәзер алар бөтенесе дә менә хәзерге заманда сәхнәдә үзләренең Араларында инде Рифат Зарипов та, Зинер һәм үзләренең юлларын Рамазановлар да бар дип алып беләм. Рамазановлар икесе дә, шулай ук Рифат Зарипов та, шулай Айдар Гыйләмов, Марат Файрушин, Аллага шөкер, Рафи Җәләлиев. Менә шундый мәртәбәле, Аллага шөкер, алар миндә бөтенесе дә вокал буенча миндә укыдылар. Әгәр дә факультет Салават Закиев җитәкләсә, вокал буенча алар миндә укыдылар. Менә шундый мәртәбәле эшләр белән шөгыльләнеп, һаман да тормышыбызны алга алып барабыз. Димәк инде бәхетле сәхнә юлы үтәсез дип әйтеп була торгандыр. Шулай бит. Ну, сәхнә юлында аның төрле көннәре була инде. Илүсә төрле көннәре була. Хәзерге вакытта аның менә без үскән вакытта, үскән чорда инде халык белән очрашу, нинди генә татар җырлары булды. Шулай ук Салих ага Сәйдәшев конкурсы лауреатлары конкурслары булды. Татар җыры конкурсы 90-нчы елларда инде Аллага шөкер бик мәртәбәле уздыралар иде. Ул хәзерге вакытта инде хәзер татар моңы, Илһам Шакиров исемендәге татар моңы, яшьләр кирәк. Шулай ук авылдан чыккан яшьләр, ир балалар да, шулай ук кыз балалар да үзебезнең сәнгатебезне, үзебезнең татар халкының моңнарын, аның үткән елларын, аның тарихын, аның динен әгәр дә белсәк, менә шундый яшьләребез тагын да үзебезнең татар халкының моңнарын дәвам итәчәкләр.
Менә моннан 10 ел элек биргән интервьюларыгызның берсендә татар эстрадасы хәзер инде Европага якынлаша. Без үз йөзебезне югалта башладык дип әйткәнсез. Менә бүгенге көндә карашыгыз ничек? Минем карашым, ул бит инде һәрбер шөрнең инде үзенең җыры була, без үскәндә дә ничек дип әйтим инде, без инде күбрәк минем тавышым инде шул романсларга, шул ук киңрәк җырларга бара. Хәзерге заманда инде минем инде кумирларны санап китсәм инде минем һәрбәттә кумирым ул инде Ринат Ибрагимов, урнашмакта булсын шулай Георг Отыз, шулай Муслим Магомаев, менә шундый мәртәбәле җырчыларны мин тыңлап үстем. Шулай шуны да әйтеп китим әле, менә бу татар җырчыларыннан Илһам ага Шакиров, шулай ук күп кенә җырчылардан Рафаэль Сахабиев, урыннары җимәктә булсын. Менә шуларны тыңлап үстем, Аллага шөкер. Менә шул юлларны әле мин бер кайчанда бутаганым булмады. Менә мин флешканы чыгарганда да анда классик җырлар, шулай ук татар халык җырлары, ретро җырлар, хәзерге заман җырлары бүленеп бара. Әгәр дә без үзебезнең татар халкының тарихын, аның ничек дип әйтим инде татар моңнарын без һәр вакытта яшьләребезгә, яшь буынга бирергә тиешбез. Соравыгызга шуны әйтмәкче булам, мин һәрбер җырның үзенең җыры. Шулай хәзер инде менә күп кенә яшьләрне мин карап барам. Утлар да матур шундый теге ул бит инде сәхнәсе ки яшьләрне күбрәк матур күрсәтә бит инде ул яшь узган саен инде бездә теге яшьләрчә киенә башлыйбыз. Ну, бер дә каласы килми. Яшьләрдән каласы килми. Тавышлар да бар, матур гына тавышлар да бар. Мин хәзер инде менә 60-ка җитеп киләм. Мин һәр вакытта карап барам. Күп кенә җырчыларны, аларның үзләренең сәхнәдә урыннары бар, үзенең халкы бар дигәндәй, үзенең яраткан тамашачысы бар. Ул алай булганда без инде әйтәбез инде, ой, татар моңа бетә, бер кайчан да бетми. Мин инде тамашачыга да әйтмәкче булам, әгәр дә безнең телебез бар икән, безнең динебез бар икән, безнең кыйблабыз, Татарстаныбыз бар икән, Казаныбыз бар икән, безнең халкыбыз бар икән, бер кайчан да телебез дә бетмәячәк, безнең моңыбыз да бетмәячәк. Һаман да без алга барачакбыз. Илсур әфәнде, менә сезнең иҗат юлыгызга күз салсак, миңа калса иң уңышлы җырларыгыз инде ул Сөюем бакчасы, җырлап яшик дигән җырлардыр. Халык менә әлеге җырларны аеруча да яратып кабул итә кебек. Үзегез ничә белисез? Мин инде теге җырларны бик каты теге аерып алмыйм инде, әгәр дә яңа җырлар алам икән. Мин һәр вакыт аның сүзләренә карыйм. Ул мәгънәлеме, мәгънәсезме дигәндәй, мәгънәле җырлар, менә тормышка яраклы җырлар. Ул кешенең җәмгыятьнең эчке дөньясын, тормышын, аның уйлануын, аның телен, аның динен ачып бирә торган җырларны мин һәр вакытта әле менә жаңа җырлар яздырдым. Сынатмы яшиктә дә шундый матур сүзләр бар. Шулай ук юкка яшәмим мин бу дөньяда дигән аның музыкасын Альберт Шакиров язды. Менә жаңа җырлар алып та яңача аранжировкалар ясап дигәндәй менә халыкка тәкъдим итәм инде. Әйе, Сөюем бакчасы инде ул минем бик яраткан җырым, аның Визит картасы визит карточкам дип әйтсәк тә була. Ничен дип әйткәндә, аның музыкасын Илгиз Закиров, аның сүзләрен Шәмсия ханым Җиһангирова язды. Ул инде 2010 елда татар җырында инде статуэтка алды инде ул. Бик каты шатмын, аны сайлап менә халкыбыз, то есть тамашачыбыз сайлап шундый җырны статуэтка биргәнгә, ул миңа тагын да стимул, тагын да канатландырып җибәргәндер. Инде мин классик җырларны алганда инде Рөстәм Яхинны күбрәк яратам мин. Аның минем тавышым, аның музыкасына, аның җырларына, аның романсларына туры килә. Күп кенә мин 17дән артык романсын беләм Рөстәм Яхинны, Аллага шөкер. Шулай әйтим әле мин бит инде апас төбәгеннән чыккан җырчы буларак инде үзебезнең апас төбәгендә туып үскән шәхесләрне әйтеп китмәкче булам. Сара ханым Садыйкова, әгәр дә вакыт калса дип
әйтәсез инде сез Гөлүсә җырлап та бирим дигәндәй Сара апа җырын язмышны инде Сибгат Хаким сүзләренә. Шулай ук безнең инде Татарстанның халык Россиянең халык артисты, опера җырчысы Фәхри Насырдинов аның музейларында бар, бөтенесендә бар дигәндәй. Шулай ук балалар язучысы Шәүкәт Галиев безнең күрше авылда гына Алабакыш авылында минем әнкәйнде урыннар җмәктә булсын, әткәй белән әнкәйнең алар бер класста укыйлар. Алар икесе дә 26 елгылар. Шәүкәт абый белән инде бул, ул аның турында шундый матур гына сүзләр калдырды миңа әнкәйнде сөйләгән булды инде яшь вакытта инде исән вакытта, Аллага шөкер. Шулай әйтәсем килә, үзебезнең авылдан әйтәсем килә, ни өчен дип әйткәндә Лүсия Галләмова Кәрим Тинчурин театрында. Шулай ук Илдус Габдрахманов апастан Камал театрында менә сез бергә эшлисез, бергә аралашасыз дигәндәй. Ул бик шат Зифа Бану бездә, Аллага шөкер. Менә шундый шәхесләр бар, Аллага шөкер, апасыбыз. Фердинанд Сәләхов Татарстанның халык артисты. Менә Аманулла турында җмәктә булсын Ходаем. Аллага шөкер, безнең апас төбәге, ул инде башлык, менә кем хәзер җитәкли безнең район башлыгы инде Айрат Җиһаншин, менә алар һәрвакытта инде үзләренең эшке дөньясы белән һәрвакытта аларны күзәтеп баралар дигәндәй, һәрвакытта шундый матур чараларга чакыралар. Ул бик кирәк, ул безгә генә кирәк түгел. Аларны искә алу, ул бит яңа менә кичкенә буынга, яңа буынга, үсәсе буынга кирәк. Алар белеп торсыннар, менә нинди апас төбәгеннән чыккан шәхесләр. Әлбәттә. Илсур әфәнде, менә сез концертларыгызда татар җырларынан кала әле рус телендәге шул вакытта итальян телендәге җырларында башкарасыз бит инде. Менә бу җырларга мәхәббәт каян килә? Ну, мәхәббәт инде мин бит инде әйтеп киттем, минем кумирларым Ринат Ибрагимов, Мөслим Магомаев, Георг Отс инде ул күп кенә җырларны башкарган кеше. Мөслим Магомаев, ну, баритоннар алар бөтенесе дә бер тембрда инде, менә шуны әйтсәк, вокал буенча инде. Вокал буенча әйтсәк инде. Илһам Аминада мин бик күп тыңлыйдым. Шулай ук Рафаэль Сахабиевны бик каты тыңлыйдым. Ну, алар бит инде баритоннар булгачтан, Казаныбызда, Татарстаныбызда һәрвакытта минем ике телдә булды концертым. Миңа әйтәләр инде, ничек дип инде теге айрылган бүренә нәрсә ашар дип. То есть айрылган Киресенчә булай. Киресенчә дә. Бүре ашар. Бүре ашар дигән. Гел мин үзем генә инде пирамидага да мин беренче кирдем 2002 елда үзебезнең гүзәл татларыбызга матур концерт куйдым. Ике телдә. Шулай ук пирамида мин 4 концерт куйдым, Аллага шөкер. Ике телдә. Безнең бит инде дәүләт телләре, татар теле, рус теле. Аллага шөкер, нинди генә ул теге тарих булса да, без тарихларны искә алсак та, без барыбыз Татарстаныбызда, Казаныбызда, күп милләтле Татарстаныбызда, Казаныбызда без дусларча яшәргә тырышабыз, һәм дә яшибез дә, һәм дә Татарстаныбызны, Казаныбызны чәчәк аттырабыз. Шул. Руслар килә татар җырын тыңлый, ул бит әлбәттә яхшы бит ул. Ул русларга да яхшы, ул татарларга да яхшы. Руслар килә татар җырларын тыңлыйлар. Татарлар шулай ук рус җырларын тыңлап алалар. Монда бер нәрсәдә теге начарлык күрмим мин, әгәр дә моны тамашачы аңлый икән, әгәр дә ул белемле тамашачы аңлый икән, культуралы тамашачы аңлый икән, әлбәттә, мондый чаралар, мондый концертлар ике телдә булу Татарстаныбыз өчен бик тә әйбәт дип уйлыйм. Илсур әфәнде, менә шушы урында тагын бер сюжетка тукталып үтик әле. Менә сезне бик күп еллар буе студентларны, балаларны вокал дәресләренә төшендерәсез дип әйтеп үттек. Хәзер инде әйдәгез, шул хакта сюжетта карап үтик. Аллага шөкер. Игътибар экранга. Аллага шөкер. Илсур абый Сафинның мөхтәрәм мөгаллим булуы да билгеле. Бүгенгесе көндә ул Казан үзәгендә урнашкан музыка мәктәпләренең берсендә вокал дәресләре бирә. Төрле
буын йөрөй миңа, яшь буында, урта буында, олы буында дигәндәй. Балалардан мин башлыйсым килә инде, шулай ук без тикшерәбез. Әгәр дә монда килгән балаларны тикшермичән алмыйбыз һәр вакытта, аларның музыкальный ишетү рәвешен тикшерәбез. Әгәр дә ул менә бу нотаны ишетеп миңа җырлый ала икән, димәк, анда инде музыкальный слух бар дип әйтәбез. Шулай ук ритмически да без тикшерәбез. Шулай ук тавышында тикшерәбез дигәндәй. Менә шулай тикшереп илүзә. Без инде шуннан соң занятияларны башлыйбыз. Илсур әфәнденең дәресләрендә 9 яшьлек балалар да, җыр моңга сузаган урта һәм өлкән буын кешеләре дә йөри. Без инде аңлатабыз, нәрсә ул сулыш, нәрсә ул баш резонаторлары, нәрсә ул күкрәк резонаторлары. Бу инде бу вокал өстендәге приемнарны бөтенесендә без аңлатабыз. Менә шул аңлатудан башлыйбыз дәресләребезне. Укучылар әлегә җәйге ялда, дәресләр көз җиткәч кабат башланачак. Илсур абый янына килгәнбез икән инде, аның алтын баритонын тыңламый кайтып китү дөрес булмас. Ey dostlarım, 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 dost işlerim. Ey dostlarım, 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 dost işlerim. Siz dostlardan ayrılsam yalnız başım nişlerim. Siz dostlardan ayrılsam yalnız başım nişlerim. Илсур әфәнде, шуннан да бик күркәм эшләр башкарасыз. Сезгә инде без алга таба да зурдан-зур уңышлар телибез. Ни кызганыч, шуның белән инде безне. Ай, Гөлүсә, бик кыска булды, бик күп сөйләшәсе сүзләр бар. Туры эфирда җырлатырбыз да дигән. Өлгермәдек кызганычка каршы. Тамашачыларыбызга әйтер сүзләрегез булса, җиткерә аласыз. Нәрсә әйтәсем килә? Тамашачыларыбызга, үзебезнең Татарстан халкына, шулай ук Рәсәйгә сибелгән милләттәшләребезгә исәнлек, саулык, сәламәтлек, гаилә шатлыгын, бәхетен, балаларыбызның, уныкларыбызның рәхәтен күреп шушындый матур дөньяда яшәргә язсын Ходаем. Матур торыйк, культуралы булыйк. Менә ни өчен мин мәгәртү, мәдәни агарту тапшыруында, әгәр дә культуралы булсак, безнең ичке дөньябызда шулай ук без бөтен нәрсәне аңлыйбыз икән, biz alga baracakbız. İsənlik, sağlıq, sələmətlік, şatlıq, bəxit tilәп qalamın sizgə. Нинди матур теләкләр, үзегезне дә ихлас күңелдән якынлашып килүче бәйрәмегез белән котлыйбыз. Исәнлек, саулык телибез, бәхет телибез. Алга таба да иҗат дөньясында кайнап яшәргә насыйп булсын сезгә. Амин, шулай булсын. Рәхмәт бик. Килгәнегез өчен рәхмәт, сау булашабыз. Рәхмәт. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы булды. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.